Siz эшлисез дә эшлисез, эштән тәм табасыз, күңелегезне ничек ачасыз дип сораган идем. Безнең күңел гел ачык дип җавап бирделәр безгә Кылшәрип авылы халкы. Без Орынбур өлкәсе Әсәкәй районында Кылшәрип авылында һәм әлеге авылның капкаларын, ишекләрен сезгә ачачакбыз. Орынбур өлкәсе Иске Кылшәрип авылы ул мәхәббәт таулар, кунакчыл халык, тәмле ризыклар, дин, милли һөнәрләр һәм башка безнең тапшыруыбызга сыймаган серләр. Тик кайберләрен без сезгә ачарга тырышырбыз. Гадәттәгечә туган авылым ерактагы якын милләттәшләрне барлап йөри. Беләсезме? Безнең Иске Кылшәрип авылына килеп чыгуыбыз олы бәхет булды ул. Зур балык тоткандай сөендек. Әйе, Кылшәриптә булсагыз, Ринат әфәндегә кунакка керми китмәгез. Авыл кешесен күз алдына китергәндә, гадәттә, яки инде үзенең бакчасында, яки сарайында күз алдына китерәсең, ләкин авылда торып, әле гөрләтеп авылны балык белән балыкны җитештерүчеләр дә бар икән, дуслар. Хәзер без шундый бер кешеләрнең берсе белән танышачакбыз. Бәлки әле аның белән бергәләп балык татып булыр. Авыл эшмәкәрләре дигәч күбрәк терлекчелек, үсемлекчелек, балчылык кебек шөгыльләрне күз алдына китерәсең. Ринат әфәнденең балык хуҗалыгы Кылшәрипкә терәлеп тора диярлек. Ул әлеге җирләрдә күп эш башкарган инде. Буасын да буып куйган, балыкларын да җибәргән. Ничек шул өлкәгә ничек балык белән шөгыльләнергә булдыгыз, Ринат? Без род рыбаклар. Бабайдан килә. Бабай да Кинәле кырында яшәде. Беләк чактан табыз бөтенебездә. Шулай теге алыштырасыз килмәйсең теге үзегезнең нигезне? Мин пенсионер, чо алыштырырга. Юк, сезгә үзегезгә нәрсә эшлисең менә балык? Бөтен эшләрем дә бар минем. Бульдозерный услугилар оказываю. Тик тормыйсыз инде. Кышлар белән сейчас занимаюсь. Монда бер 2 ел казу үстергән бар. Менә балык тоту үзегезгә теге берәр нинди рәхәтлек бирәме или нәрсә эшләп? Больше русчат больше для души инде. Буада балык кайнап тора. Безне заграк көттөрсә дә, тик барыбер эләкте бит. Моны якка кырга китер. Күтәреп алсаң эзлеп пешергән булыр. Ай. Карп. Ну, бишер килоларын тоталар. Бывает штук по 20 тотканнары бар кайбер кешенең за вечер. Ол когда вообще не клюет, ләкмәй. Үстемәйдә киттек. Табага. Балыгын да тот, тәмен дә белми кит инде. Татар ашар да качар. Тик качканчы ашап калыйк. Без бит әрәм тамаклар түгел, эшләп ашыйбыз. Тырышлыксыз күлдән балыкты тартып чыгарып булмый диләр. Без тырыштык, без эшләдек. Инде хәзер ашарга да вакыт. Ягез кунаклар, әле генә тоткан балыкны ашагыз әле. Рәхим итегез. Тәмле булсын. Икесен бер юлга ашаган юк бит. Тамак ялга балдык. Әйдәгез авылның үзенә керәбез. Исәнмесез яшибез без, Аллага шөкер. Яшиләр, Аллага шөкер дип яшиләр. Бәлки шуңа шөкер иткәнгә тормышлары мул, йөзләре бәхеттән балкыйдыр. Кылшәрип авылы турында тагын бер кызыклы факт. Аның авыл тарихын сөйләп кенә түгел, җырлап та биреп була әле.
Ахиретләр коллективы халкыбызның йолаларын, җырларын саклап килә. Читен сирек саҗидә, читен сирек саҗидә, читен үрергә кирәк сандугач баласы. Авылның рухы гына түгел, тарих та бай бу авылда. Әле 1775 елда 35 кешедән ниндидер 120 ел эчендә 1000 кадәр ишәя. Революция алдыннан 4 мәчете, су тегермәне була. Мондый безнең дусларыбыз, татарның дуслары һәр вакыт әлеге авылдашларның, әлеге авыл кешеләренең янәшәсендә. Әйдәгез, менә безнең Йолдыз хәзер безнең тамашачыларга сәлам әйтә. Йолдыз, әйдә. Без юлны дәвам итәбез, әлеге авыл белән таныша барабыз. Ләкин ат өстендә. Хоп. Әлегә без Сәхия ханымның өенә юнәләбез. Ни өчен дисәгез, без бу якларда бик яратып пешерелә торган дөге бәлешен әзерләрбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип Башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мен инде менә алдан әзерләп куйдым. Дөге бәлеше пешерер өчен каймак кирәк. И каймагы инде бу. И каймагы, дөге бәлеше, дөге пешерелгән дөге, сыер майы салып әзерләнгән. Он кирәк, туз кирәк, песок кирәк, чәй содасы кирәк, йөзем, күкәй, сыер майы кирәк. Күкәле кирәкме сыер майы? Юк, аның хәтле түгел, но шамалап салабыз инде. И үсемлек майы кирәк. Нәрсәдән башлыйбыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип салабыз каймагыбызны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без хәзер камырын ясыйбыз инде. Камырын ясыйбыз. Бу куйрак булырга тиеш. Нык каты да булырга тиеш түгел, нык сыек та булырга тиеш түгел. Җәйләргә тиеш. Әйе. Менә хәзер кыйларыннан алабыз да. Хәзер тагын. Уклауга ябышмый торган. Әйе, мин басып бетеримме? Түзә алмады Сәхия апа. Бу егетнең эшләвенә. Менә шулай итеп, алма битә. Хәзер шуның өстенә йөзем салабыз. Бу калынлыгы нинди аның? Калынлыгы менә 1 сантиметр тирәсе була инде. Сантиметрдан артыграк булса да ярый. Кем ничек ярата. Диге анары нинди яшьлек белән салабыз монда? Йөзем нихәтле күп булса да тәмле була. Песок сибәбез. Бер кашык, бер бал кашыгы, 2 бал кашыгы. Менә 3 була. Гафу итегез, бу якларда калак дип әйтәләр бугай. Калак, әйе. Әйе. Менә дөге бәлеше булды да, һәм мишкә узатабыз. Күпмегә? О 20-30 минут. 200 градуста инде якынча. Әйе. 180-200 шул узатабыз. Киттек. Пешерәбез. Рәт шулпаны куйдыңмы? Пешердек. Әйдәгез ашыйбыз. Ашап барыбыз инде хәзер. Бик тәмле булган. Монда үзең пешергәч тәмле була диләр. Монда ансыгына түгел, монда гомумән бу бик тәмле булган. Йөземнәр күренеп тора. Һәм инде әлбәттә татарча. Әйе. Эш дигәндә, мондагы халыкка тиңнәр юк диярсең. Кылшәриф башкалардан айырмалы буларак күмәк хуҗалыкны саклап калган авыл. Бүген сложность кадрлар белән, значит, сложность бар ердә, кебек бездә дә значит, бар. Яшьләр, значит, калмай авылда, бик әзләре кала.
Шуңа күрә животноводствода эшләүчеләр, значит, азаеп килә. Бездә татар авылы булгач, зур татар авылы булгач, шулай да, значит, бүгенге көндә кадровый голод юк. Ну, шушай бер назревай итеп килә, инде біз аны сизеп торабыз. Шуңа күрә эшләйбез яшьләр белән, эшләйбез, значит, читтән килгән кешеләр белән квартиралар бирәбез, со всеми удобствами. Әйе, шундый сакчыллык булмаса, Орынбур өлкәсендә сакланып калган мәчетләр арасында иң искесе дә Кылшәриптә булыр идеме соң? Безнең авылда 4 мәчет була, бу яшел мәчет. Исеме булган аның, исеме яшел мәчет, менә хәзер күрә аның яшел икәнен. Анасында кызыл мәчет булган, ак мәчет, алар хәзер юк инде берсе дә. Менә шушы мәчет калган, бу мәчет безнең авылда 19 гасырның уртасыннан бирле эшләп килеп, 20 гасырның сугыш еллары алдыннан ябылып, бераз 1-2 елга, аннан соң хөкүмәтнең карашы буенча яңадан ачалар, шуннан бирле бу мәчет эшләп килә. Аның туктаганы юк. Кешеләрнең фидакарь хезмәте туган җирләрен данлаган җыр сыман. Менә Хәдичә ханым да гомере буе шул хезмәт җырын җырлаган да җырлаган. Иртән тордым, йөгердем, кич кайттым, йөгердем, Өйгә кайткач, өйдән киткәч колхозда шулай эшләп. Чит шәһәрләргә китәс килмәдеме бер? Юк, бердә китәсем килмәде. Нигә хикмәте булгандыр? Авылны яратуымы, эшемне яратуымы, гаиләмне яратуымы шулай булгандыр. Аллага шөкер, балалар үстердем. Иптәшемне әйбәт итеп карап узаттым. Эшләдем әйбәт итеп. Һәр вакытта да мине анау начар эшли дип бармак төртеп күрсәтмәделәр. Анау кебек, шуны кебек эшләргә тырышыгыз, ул яхшы эшли дип күрсәттеләр. Авылда борынгы татар традицияләрен саклап, сөлгеләр чигүчеләр дә, милли ашлар пешерүчеләр дә, халкыбызның күркәм сыйфатларын саклаучылар яши. Әлбәттә, авыл халкының үзенчәлекләре дә, үз йөзе дә бар. Һәм югалмый. Ул ачык, нурлы, елмаеп торган йөзләр. Алар безнең күңелебезгә шулай уелып калды да. Инде без, дуслар, үзебезнең нәкъ менә шундый бәхетле кешеләрне эзләүне дәвам итәбез. Безнең белән калыгыз.